Тал тирбәлми җилләр исмәсә, чәчкә шиңми кырау төшмәсә, гөл салкыннан сула. Кешедә дә авыр тойгылар тик томалдан гына тумыйлар. Моның сере була. Һаман берүк уйлар агышы, ялгызлыкның авыр сагышы йөрәгеңдә дөрли. Ширләми лә Гөлнар, ширләми. Үкенү хисе бәгърен телгәли. Гөлнар үзен тирги. Ул чагында әгәр соңгы кат син язмаган булсаң аңа хат, кайтмам, көтмә диеп. Пар күгәрчен төсле гөрләшеп яшәр идегез бит бергәсез, сөелеп һәм сөеп. Искә төшер соңгы хатыңда нәрсә язган идең картыңа. Гомәр, гаеп итмә. Синең белән була алмавым яңа гына әле аңладым. Кайтмам инде. Көтмә. Хәтта йөрәк пәрәм баламны үлем тырнагыннан ала алмый әрнеп йөргән чакта юатырлык бер сүз тапмадың. Башың иеп, кырга атладың. Булдың бер чит якта. Назлау көтте минем йөрәгем. Син сөйдең, тик назлый белмәдең. Нигә болай булды? Синең мәхәббәтең ай кебек, торды салкын, тынык нур сибеп. Җылытмады. Туңдым. Яшел болын, килә бригадир. Синдә пшән чабып йөргән ир. Чәчәкләрең җиргә иелсен, тирә-юньгә хушис сибелсен. Яңгыр ява кырын гына, туфракка дым өстәлә. Алтын бөртек иркен сула, эре булып үз әйдә. Гомәр салмак кына атлый яңгыр чылаткан юлдан. Узган айлар, еллар кабат үтәләр күз алдыннан. 5 ел элек Гомәр шул юл буйлап ялга кайтты диңгез ярыннан. Өстә кара шинель, иңнәрендә 3 йылдызлы ука погоннар. Егет өчен алар форма гына, ә кызларның яна күзләре. Алар аны төшләрендә күрә, сер бирмиләр ләкин үзләре. Ни эшлисең бит? Күңел күбәләк шул. Охшатмаса гөлне кунармы? Йылмайса да аңа күп чибәрләр, әллә нишләп сөйде Гөлнарны. Нигә сөйгән? Кем соң әйтә ала? Гашыйклардан моны сорама, сора ана коштан. Нигә оча? Шишмәгә төш, нигә су ага? Шишмә чыга таулар күкрәгеннән, көтмәгәндә үтеп ташларны. Мәхәббәт тә Гомәр йөрәгендә китте менә шулай башланып. Концерт булды авыл клубында. Яшь кенә кыз чыгып җырлады. Аныкыдай моңлы, көчле тавыш залга гына әллә сыямы? Биеклеккә, киңлек, иркенлеккә канат җәеп очкан кош кебек, ачык тәрәзәдән агылып, җыр еракларга очты җилкенеп. Ул утырып җилләр канатына әллә кая китеп югалды. Моң билгесез җирдә югалса да, егет күңелендә кыз калды. Күз алдында менә. Кара күзләр, яшьлек дәрте сирпеп яналар. Һәм алардан бөтен зал өстенә шатлык очкыннары агалар. Күзләр генәме соң, толымнары җиткән тезенә, лампалардан якты нур сирпелә җырчы кызның алсу йөзенә. Бик килешле ап-ак күлмәк кигән, аягында чиккән читекләр, кара кашын бер сикертеп алса, ах итәдер бик күп егетләр. Ә Гомәр кем? Гади бер егет ич. Тик шайтан шул өмет дигәнең. Концерттан соң ул биеп тә алды, шыгырдатып клуб идәнен. Күрде дә ул кызның яшьләр белән күбәләктәй очып йөргәнен, сизми калды аның каршысына түгәрәккә килеп кергәнен. Ял бик кыска булды. Гөлнар аны озатырга чыкты киткәндә. Тик бер генә көнгә, 1 сәгатькә кайтып булса иде үткәнгә. Диңгезләрдә бик күп йөрдем Гөлнар. Күрдем агын, күрдем карасын. Тоташтыра минем узган юллар экватор һәм кытып арасын.
Туры килде океан дулаганда, дулкын тавын кисеп үтәргә, туры килде көчле ураганда тирән упкыннарга төшәргә. Әйләнмәде ләкин минем башым, дулкыннарга исем китмәде. Гаҗәпләнәм. Синең бер карашың минем ихтыярны чикләде. Көтәрсеңме мине? Кыз дәшмәде. Күзләренә текәп карады. Кирәкмени сүзләр? Гөлнар уен бер караштан Гомәр аңлады. Сүзсез биргән тәүге саф вәгъдәне беркеттеләр кайнар иреннәр. Юл буенда җәйге йомшак җилдә тирбәләләр иде игеннәр. Ә аннан соң почтага эш артты. Явып торды хатлар үзлексез. Гомәр язды диңгез буйларыннан, ә авылдан җавап язды кыз. Куанычым улы. Жүләр бит мин. Шатлык табам һәрбер нәрсәдән. Минем класс самолетта оча. Яңа әсәр куйдык сәхнәгә. Сине генә бик күрәсем килә. Юксындыра янда булмавың. Кайтырсың бит язга. Кайт. Сагындым. Кайнар сәлам белән Гөлнарың. Ачылдылар бүреләре талның, шытып чыкты гөлләр түтәлдә. Эшкә ашты теләкләре кызның түземсезлек белән көткәндә. Гөлнар. Гомәр. Һәм кыз егетнең кочагына кирип сыенды. Йөрәкләрдә туган шатлык хисе мәңге бетмәс булып тоелды. Көньякның җылы кояшы, яшел кипарислары, татлы нарзан, диңгез буе, хризантема исләре исертә иде Гөлнарны, бәхетле итә иде. Көннәр аның өчен рәхәт, ваемсыз үтә иде. Менә кара диңгез буе, диңгез ярында Гөлнар. Су өстендә катер оча сузылып кала юллар, Гөлнарның нәфис куллары Гомәрнең иңендә. Үзе акчарлаклар күзли, сөю сүзе телендә. Гомерлеккә. Сөяксез телем, әйтә ала барында. Сөям, диде Одессаның яшел бакчаларында. Сөям, диде Севастополь юлларында йөргәндә. Сөям, диде театрга, киноларга кергәндә. Приказга печать сугылган. Гомәр запаска кайта. Гөлнар карый шәһәр ягын, Гомәрне авыл тарта. Алар авылда. Гөлнарның көне мәктәптә үтә, Гомәр колхоз бригадиры таң белән кырга китә. Гомәр, укы һәм өйрән, җир сиңа бирер уңыш. Тик онытма, Гөлнарның да уен аңларга тырыш. Юк шул, мәхәббәтең кырыс. Төшеләнә белмисең. Ник Гомәр янып сөйсәң дә, чыкмыйсың тышка хисең. Яшь ярымлык алма битле кызлары үсә иде. Нәк әнисенә охшаган, исеме Әнисә иде. Шул булган икән ике язмышны бәйләгән иң соңгы җеп. Ул өзелде. Үтте йортка үлем сулышы тиеп. Шинде чәчкә. Сабый йөрәк тибүеннән туктады. Зур хәсрәт булып өелде нәни кабер туфрагы. Яшь ананың куанышы, юанышы калмады. Туган шәһәренә кайтып китте Гөлнар аннары. Йортта калды Гомәр белән аның анасы гына. Булсачы икән Гомәр бер кош баласы гына. Очар иде, җитәр иде Гөлнары торган җиргә. Сүзе дә бар күзләренә туры карап әйтергә. Ни эшләргә? Әрсез сорауга җавабы аның әзер. Китәргә. Бүген китәргә. Китәргә менә хәзер. Вокзал янындагы бакчага кермәде ул күңел ачарга. Керде юлы шуннан үткәнгә. Алда билгесезлек көткәндә уйламыйсың кеше ни генә. Өмет алга әйди Гомәрне.
күңелендә туа шигеде. Нәрсә бүләк итәр бу шәһәр, янган, телгәләнгән йөрәккә, акланырмы икән өмете, ирешерме гомер теләккә. Күңел кышы бәлки, соңгы кат талпынадыр Гөлнар ягына. Гомер чыкты асфальт урамга, килеп басты такси янына. Менә капка. Төште исенә беренче кат шуннан үткәне. Кияү булып кирде ул чакта. Нәрсә икән хәзер көткәне? Бер звонок. 2. Җавап юк. Звонокка кабат үрелде. Салмак кына ишек ачылды. Бусагада карчык күренде. Таныш түгел, йөзе мөлаем. Күрше карчыгыдыр мөгаен. Исәнмесез, улым? Кемгә сез? Сез Гөлнар нәби беләмсез? Монда тора. Әйдә үтегез. Кайтып җитәр, азрак көтегез. Җыенган да иде керергә, тик шигенде кинәт кирегә. Әйтте карчык. Ире белән ул һәр кич чыгып йөри бакчада. Гаеп түгел, ширбәт айлары кушылдылар үткән атнада. Мәхәббәтнең татлы хыяллары җимерелгәч, өмет өзелгәч, сөйгәненә булган ышанычның соңгы чаткылары сүрелгәч, сынган канат белән очты лачын туган даласына яңадан. Ул хезмәттә табар юанычын һәм арыныр күңел ярадан. Тормыш агар һаман шулай тулып, тау елгасы төсле ургылып. Гөлнар калыр бер хәтирә булып, җырланып бетмәгән җыр булып. Гомергә дип куллар биргән дустым, очрашмабыз артык, хуш инде. Бәхетең ак, юлларың уң булсын. Үткән көннәр татлы төш инде. Шундый уйлар белән китте гомер. Ачу тотмый, үпкә сакламый. Күңеленә кунмады бер кердә. Шын корышны тутык капламый. Хөт-хөт дигән кош бар дөньяда. Ошамый аңа бер ояда. Ул бик сәер гомер кичерә, оядан ояга күченә. Шундый иде Сабир, Гөлнарның тормышына үтеп керүче. Култыклашып, яшел бакчада аның ире булып йөрүче. Сорау, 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 сораулар бер-бер артлы туып торалар. Китми алар, китми кусаң да, чытырдатып күзне йомсаң да. Сорауларга җавап бер генә. Син гаепле моңа, син генә. Наз дидең бит, тормыш димәдең, ирдән качып бәхет эзләдең. Су кадерен белә кызуда тамчы күрми сусаган кеше. Дус кадерен белә, юлында бәләләргә очраган кеше. Шулай булды Гөлнар белән дә, яңа аңлады ул гомерне. Акыл белән инде теләде кайтарырга үткән көннәрне. Ләкин алар калган еракта. Юк, еракта түгел. Авылда. Билет алсаң торып чиратта, кайтып була йомшак вагонда. Йөгер Гөлнар, йөгер билетка. Кыйммәт сиңа хәзер минутта. Тукта. Борыл. Чыкма акчасыз. Зонтигыңны да ал, онытма. Тышта көзге яңгыр сибәли, күкне каплап болыт үрмәли. Касса янындагы чиратка килеп басты Гөлнар иң артка. Вөҗдан газабыннан туган уй яңгырады кебек кулакта. Юк, сөюгә илтми паровоз, мәхәббәткә билет сатылмый. Аңа билет акыл һәм намус. Аны йөртә яшьлек ялкыны. Юлы үтә сынау аркылы. Син бит аны үтә алмадың. Үз-үзеңне Гөлнар алдадың. Ни булса да кайтмас үткәнең. Үз кулыңда, алда көткәнең.